Жырна жырлар алдынан әйтәсем килә. Бик зур рәхмәтемне сезгә, дуслар. Әле шулай яшьтә карамастан тулы заллар белән килгәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Сезнең алдыгызда баш иям. Рәхмәт. Шулай ук рәхмәт дусларыма, туганнарыма, әти, әниемә. Әти, әни, тагын тор басыгыз әле, күренегез әле, зинһар өчен. Әти, әни минем. Минем әти белән әни. Мин сезнең алдыгызда баш иям һәм гомер буена бурычлымын. Һәм инде дусларым, минем якын дусларыма, барлык дусларыма бик зур рәхмәт. Һәм шуны әйтәсем килә, дусларым. Күңелләрдә бер кайчанда сүнмәсен өмет уты. Мең шатлыклар алып килсен яшәүнең һәр минуты. Show
İlgari 21 ғасырның мәхәббәт жыршысы İlgari Рахмат Илфатов. Қайсы ғашырда яшаса да, кімдер үшін генә жырласа да, İlgari барыбер мәхәббәт жыршысы булып калыр иде. Шушы тамашачылар исеменнән İlgari'ni тагын бер мәртәбә бүгенге зур уңышы, беренче зур имтиханын яхшы, бик яхшы билгесенә тапшыру белән тәбриклибез. Яңа җырлар, яңа үрләр, яңа уңышлар көтәбез. İlgari! Рахмат. Рахмат. Инде безнең катнашучылар белән таныштырсак, синтезатор Риф Ахметов. Баян Булат Шарипов. Гитара Альбина Кузиахметова. Сәйдәш бию төркеме. Җырчылар Дилара Курамшина. Илгиз Ханафиев. Камил Валиев. Дамир Ганиев. Альбина Панаева. Рашитовый Шамқай. Һәм инде шушы концертны Гөлгенә Калимуллина тотып торам. Гөлгенә Калимуллина. Галия Бану, Зөләйха һәм Джульетта образларында. Һәм инде безнең концертыбызны алып барды Илнур Фәйзрахманов. Рәхмәт. Һәм мин. İlgari! Рәхмәт, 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 рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыйк. Җырлап яшик, гөрләтеп яшик, башкаларны көнләштереп яшик. Уңышлар! Рәхмәт, дуслар!